Hey, bizimle tüpekler jittenna. Hey, bizimde hazır esin hazır. Selam Aygül. Selam Rifkat, qoya tик mында шулай ялгыш кына сине очратырмындыр дип уйламаган идем. Ярар мине монда эшли дисәң дә була инде. Син нишләп йөрисең? Ой, табылган бер эшлекне әйтмим әле менә нишләп йөргәнемне. Тукта, мин андый мәгънәдә бер дә өмит әле. Гомумән, сине сәләт йортында еш очратырсың димә, синең ниндидер сәбәп булса гына гомумән монда йөрисең. Менә хәзер җылырак, якынрак кил. Җылырак дисеңме? Җылырак. Әйдә, вакытны узакасың, әйт тә дәвам итик сөйләшүне. Ой, Рифкат, эфир көне бит бүген безнең. Ә сине монда тотмасам башка җирдә эләктереп тә булмый. Туктале. Ие, ыгы-зыгыда оныткан бит. Дөрестән дә эфир безнең. Нишләр идең мин сез Рифкат? Нәкъ шулай иде. Безне тамашачылар күптән көтә дип уйлыйм мин. Шулай булгач, башларга кирәктер. Әйдә тизрәк. Сәлам, егетләр, кызлар. Сәләт тапшыруның киләсе кайнар чыгарылышында сезне сәламлыйбыз. Карбайгыл, шын-шынлап сәләт йортына чыгарылышын яздырырга гына килдеңме? Инде Рифкат, нәрсә шулай гаҗәпләнәсеңдер, аңламыйм. Менә күреп торам, нәрсәдер яшерәсең син Аygыл. Ой, Рифкат, не шулай дип әйтәсең инде, имеш, миңа сәләт йортына болай гына килергә ярамый. Яравын ярый инде аның, тик менә күзләрен нәрсәдер яшерәм. Карале менә. Ой, Рифкат, бар әле, Шерлок Холмстан бигрәк син. Ярар, ачам сәремне. Менә тойдәле, әйт. Минем күптән яшьрекләр театраль студиясендә ниләр белән шөгыльләнгәннәрен күрәсем килә иде һәм менә бүген ниһаять килеп, барысын үз күзләрем белән күреп кайттым. Минем дә күптән андый теләгем бар иде. Бүген дә кызганычка каршы өлгермәдем. Алайса иде, син монда сөйләп кит. Һич кенә борчылма, мин сиңа сөйләп кенә калмыйм, күрсәтәм дә. Театр яктылыкка, нурга илтә, кире юлга җибәрми, уңга илтә. Нәкъ шушы сүзләрдән башлыйм бүгенге сюжетыбызны, чөнки без әлеге минутларда сезнең белән сәләтле театр дөньясында. Төгәлрәк әйтсәк, Яшь йөрәкләр театраль студиясының бер дәресенә килдек. Яшь йөрәкләр лабораториясе үз эшен инде 2021 елда башлап җибәрә. Ел саен бирегә сәләтнең иң театраль кызлары һәм малайлары җыела. Лабораториягә эләгү өчен алдан ук гаризалар җибәреп очрашуда һәм беренче дәрестә катнашырга кирәк. Раиля абыйсы, сәлам. Сәлам, Аygөл апасы. Син бу рольдә остаз буларак театраль лабораториядә беренче тапкыр дип беләм, синең беренче тәҗрибәң сөйләп китче. Ничек сиңа? Беренче тәҗрибә түгел инде, мин бит сәләт рухиятта, сәләт шәхестә остаз булдым. Һәм инде менә шундый озак периодка бу беренче мәртәбә. Ничек авыр, катлаулы, ләкин шул вакытта рәхәттә алар белән алар менә үзләренең сәләтләрен күрсәтәләр, фантазияләрен эшкә җигәләр, бик әйбәт балалар. Һәм менә Аллага шөкер, әзерлибез спектакль. Раиля абыйсы, менә спектакль дигәнеңнән нәрсәгә әзерләнәсез, нинди спектакль әзерлисез? Һәм гомумән дәресләрегез ничек уза? Дәресләр безнең менә бер яртысы тренинглар белән уза, икенче яртысы репетицияләр белән уза. Без нәрсәгә әзерләнәбез? Хәсән Туфанның иҗаты буенча, Хәсән Туфанның һәм Луиза Сәләскәровның тормыш юлы буенча мәхәббәт тарихы турында эш әзерлибез. Яңгырат инде безнең тамашачылар өчен кайчан сезнең премьера, кайчан моны күрергә килергә мөмкин булачак? Мин әле моны әйтә алмыймдыр. Бу сер ярый. Әйдәгез без дә кызларга кушылып карыйк, чөнки кем белә, бәлки мин дә актриса булып куярмын. Сез йөри аласыз аудиторияда. Үзләрегезне ача аласыз кирәксә. Дәресләребез бик ошый, безнең остаз бик сәләтле. Сәләттә мин 2022 елдан театр белән инде күптән танышырга теләдем. Кыскасы, монда бик шәп. Ләкин рәхмәт. Ваклыкларны азмы яндырдың. Яндырдың да хиснең хәерсезен, кадерлесен исән калдырдың. Аралап син шулай мәхәббәтне
дәресләр шулай бер ябык бүлмәдә генә уза дип уйламагыз. Катнашучылар төрле кызыклы шәхесләр белән очраша, Камал шәрек театрларына йөри. Театр белән инде кичкенә вакыттан ук шигырьләнәм. Минем юлымны яшьрәкләргә китерде. Монда да миңа бик каты ошый. Монда без төрле тренинглар үткәрәбез, төрле упражнениялар ясыйбыз. Безнең коллектив бик дуслы. Безнең постановкага караганда безнең төрле рольләр бар. 2 главный роль булачак. Калганнар алар эмоцияларын күрсәтәчәкләр. Мин төрле эмоцияларны уйныйм. Бәлки бер эмоция минем шундый тынычлык, елга шикелле. Башка рольдә мин апа белән кычкырышырга тиеш, шундый яркий, шәп эмоция миңа бик ошый. Мәдәният институтының чыгарылыш студенты, актер, режиссер, остаз Раил Харисов җитәкчелегендә катнашучылар уникаль һәм кабатланмас спектакльгә әзерләнә. Ни өчен уникаль диярсез сез, бар да гади һәм шул ук вакытта үзенчәлекле дә. Спектакльнең тулы сценарийын режиссер, остаз үзе төзи һәм куелышында уйлый. Шуңа һичшиксез чыгыш онытылмас булачак. Шәп Айгөл дөрестәндә. Рифкат, әллә үзең дә барырга уйладың инде? Нишләп йөрмәскә әллә миннән булмас дисеңме? Кая инде Рифкат, кадәр Рифкат алынсын да килеп чыкмасын ди. Әллә шаярасың инде Айгөл? Бернинди шаяру юк, Рифкат. Кара әле, без синең белән күпме танышыймы? Мин синең нәрсә белән шөгыльләнгәнеңне бик белмим дә кебек. Анда инде әллә ни сөйләргә күп тә юк әйбер. Җәй буе сәләттә кайнашабыз, кыш буе аланнарга әзерләнәбез дисәң була. Кара әле, сменалар, аланнар дигәннән инде бик тиздән сәләтле җәй старт ала бит. Әйе, дөрестән дә шулай. Һәрбер алан инде җәйге сменаларына бик тырышып әзерләнә һәм биредә сәләт йортында очрашулар уздыра. Һәм кара әле очрашулар дигәннән менә күптән түгел җисем аланы үзләренең сәлкешләре белән тагын да якынаю туплану өчен җисемле сәяхәт дигән кызыклы интерактив очрашу оештырдылар һәм безнең Таңшылпанында барып бик кызыклы узды дип сөйләп кайткан. Таңшылпан һичшиксез әле сюжет әзерләгән булырга тиеш. Әлбәттә, Рифкат. Сәлам, дуслар! Сәләт аланнары җәйге әзерлекне инде күптән башлады. Без бүген Сәләт җисем аланының җисемле сәяхәт дигән чарасына килдек. Әйдәгез әле сезнең белән бергәләп, әйдаманнар һәм сәлкешләр белән рәхәтләнеп күңеләшик. Март һәм апрель айларында Сәләт йортында көн сайын диярлек әйдаманнар һәм сәлкешләр кичләрен бергәләп үткәрәләр. Һәр алан үз чарасын әзерли. Бу инде гадәткә әйләнде. Бу чаралар җәйне тизрәк якынайту, бергәләп күңел ачу максатыннан оештырыла. Бүгенге җисемле сәяхәттә сәлкешләр җисем рецептын табу өчен квест узачак. Әлеге формат гаилә мөхитен тудыру өчен сайланган. Сәлкешләр станцияләрдә биремнәр үти, сорауларга җавап эзли. Мин сине җисемгә җибәрәм. Җисемдә матур, кызык, искиткеч. Оныттым. Ингредиентларны оныттым. Җидүня песиңа төшер инде, кара-кара. Җисем аланы ул минем Лонгслифта булган кебек җисем я. Ул зур иҗат дөньясы. Ел дәвамында балалар белән аралашып, алар белән күрешеп, алар өчен тылсымлы мөхит тудыру урыны. Сәлкешләрне һәм кунакларыбызны җисем дөньясына чумдырга уйлыйбыз. Һәм сәяхәт ул бит путешествие. Шуңа күрә безнең сменабыз буенча берәр шундый кичкенә генә сәяхәт булачак. Җәйге профильле җисем аланы иҗат һәм илһам дөньясы. Смена музыка, театр һәм бию дөньясына кызыклы сәяхәт аша үз сәләтеңне ачу мөмкинлеге. Вокал, җыр язу, актерлык осталыгы, ораторлык сәнгате һәм биюләр. Монда чын иҗатчы булу өчен барлык шартлар да бар.
Җисем бик зур урын ала күңелемдә, чөнки ул безнең иҗади кешеләр белән бәйле, иҗади урын белән бәйле. Мин бит үземдә инде иҗади кеше, шуңа күрә инде шундый кешеләрне күрүгә, янә дә балаларны күрергә бик шатмын һәм шуңа инде кабаттан монда кайтырга әзер. Смена дәвамында чын профессионаллар җитәкчелегендә җырлар язырга һәм аранжировкалар төзергә, сәхнә сәнгатен өйрәнергә, заманча һәм эстрада биюләрен өйрәнергә була. Минем өчен сәләт җисем аланы иң матур, иң кояшлы урын, чөнки монда илһам кешеләр, талантлы сәләт кешеләр, яраткан апалар, абыйларым, дусларым. Ул минем гаилә. Бик матур, бик зур гаилә. Җисем ул минем гаиләм, йортым. Минем бик яратам. Мин үз яныма җисем аланың яңа идаманнарын җыйдым әле менә. Әйтегез әле миңа, нәрсә ул сезнең өчен җисем аланы? Җисем минем өчен ул гаилә. Иҗат. Яңа танышулар. Дуслар. Балалар. Аха, димәк сезнең өчен җисем ул зур бер гаилә һәм анда ул барысын да туплый инде, әйме? Ә менә ни өчен сез үзегезнең җәйегезне нәкъ тә менә җисем аланда үткәргә булдыгыз икән? Мин бу алан сайладым, чөнки бу алан иҗат дөньясына алып кирип китә торган аланнарның берсе. Үз урынымны таптым дип уйлыйм. Ә менә балаларга килсәк, балалар сезнең өчен монда нәрсәне аңлата икән? Балалар минем өчен ул мәхәббәт. Ой, дөрестән дә әфәриннәр җисем аланы бик тырышып әзерләгәннәр бит. Дөрестән дә хәтта үзенең дә барып катнашу теләге уянды. Тик хәзер идаман булып язылырга соңрак булыр шул инде. Ни була дисәң әле син Айгөл, минемчә бер кайчан да соң түгел, бәлкем нәкъ менә сиңа дип бер урын калгандыр анда. Белмим инде хәзер. Карале, менә мин сезнең шундый тенденцияны дип әйтер идем. Соңгы арада син аеруча сәләткә якынайган кебек миңа. Ничек якынаймаска дигән дирекать, аеруча менә сәләт тапшыруын алып баргач, ул Сәмрух ел премиясыннан әле дә оныта алмыйм. Ул матурлык, андагы җиңүчеләр. Ай, Дөрестән дә мөкибән китеп калгансың икән бу чарадан. Әлбәттә. Карале, син шушы көнгә кирәк кайтыр идең әйләнеп. Сорап торасың. Алайса, Гөлназ синең өчен махсус сюжет әзерләде. Корып тизрәк. Ел аланы алмаз. Нинди алан сыгыл гомумән нәрсәләр белән шөгыльләнәләр һәм Сәмрух ел премиясына ничек әзерләнгәннәр? Бу сорауга җавапны хәзер без сезнең белән бергәләп табачакбыз, чөнки бездә кунакта нәкъ әлеге аланның вәкилләре. Әйтегез әле, алмаз аланына ничә яшь һәм ул нинди юнәлештә үзенең эшен алып бара? Сәләт алмаз аланы беренче тапкыр 2023 елда узды. Димәк, инде безнең 2 смена үтте. Быел алла бирса 3нче сменабыз булачак. 2 яшь ярым дип алыйк, 2 яшь ярымда менә Сәмрухны алуга ирештек. Безнең алан юнәлеше ул бизнес проектлаштыру һәм финанс грамоталыгы. Программа 3 блоктан тора. Берсе ул кече яшьтәге мәктәп балалары өчен, анда безнең күбрәк уеннар аша, балаларга кызыклы формат аша, бизнесның ниндидер нигезләрен аңлату, акча ничек әйләнә, товар, ничек аны саталар һәм шундый гадиерәк әйберләр. Икенче программаның икенче юнәлеше ул яшүсмерләр өчен күбрәк каралган. Безнең балалар идарә итү күнекмәләрен үстерәләр һәм кейслар шишәләр смена дәвамында һәм идарә итү көрәше шул программаның финалы булып тора һәм анда җиңүче безнең инде акчалата бүләккә дә ия булды. Һәм шулай ук зурлар өчен 14-18 яшьлекләр өчен, олы яшьтәге мәктәп балалары өчен безнең була нәкъ менә бизнес проектлаштыру, ул нулдән алып, инде әзер проектка кадәр инвесторлар алдында яклап була торган проектка кадәр билгеле бер проектны үстерү.
иң активлары үзләренең проектларын эшмәкәрләр алдында яклап, үз проектларын гамәлгә ашыру өчен, тормышка ашыру өчен билгеле бер күләмдә акча алалар. Барлык безнең призовой фонд дип әйтгәндә аның күләме 100 мең сум булды. Тагын программаның бер үзенчәлеге алар теге балалар уку дәверендә аларга безгә бик күп эшмәкәрләр киләләр кунакка. Алар төрле остаханәләр алып баралар, дәресләр алып баралар һәм үзләренең инде зур булган тәҗрибәләре белән уртаклашалар һәм бу яктан дагы безгә 100 саны бик шуйдыр инде 100дән артык эшмәкәр кунакка килде сменага. Әле шундый яшь кенә булсагыз да ел аланы исемен йөртүгә ирештегез, әйтегез әле, озак әзерләндегезме? Дөресен әйткәндә, сценарий яза башладык, реквизитларны уйлый башладык инде, һәм шулай әкрен-әкренләп инде без теге әзерләнә башладык, һәм инде Сәмрихка якыная репетициялар безнең башланды. Кайбер көннәрне төнгә кадәр дә репетировали инде, төнге 2-гә, 3-кә кадәр, кайбер көннәрне сәгать 6-дан килә идек репетицияларга. Бөтенсен дә төгәл иттереп, мотор итеп эшләп чыгарга теләйдек инде, чөнки ел аланы шундый номинация безнең өчен бик мөһим иде бу. Дөресен әйткәндә, безнең аланыбызга 2 ел булса да, безнең аланыбыз ул дөрестән дә ел алына лаек. Чөнки безнең шундый күп төрле программалар, безгә күпме эшмәкәрләр килә һәм без моның бөтенсен дә безнең шундый 7 минутлык чыгышта күрсәтергә теләйдек, аның бөтенсен дә сыйдырырга кирәк иде. Шуңа күрә безнең репетицияларда һәрбер көн үтә иде. Кайбер көннәрне менә инде 2-3 көн кала. Без иртәдән кичкә кадәр көн-төн репетировали инде. Җиңүче исемен алачагызга ышаныч бар идеме һәм җиңгәч нинди хисләр кичердегез? Финалистларны әйткәчтен безне димәк сәхнәгә чакыралар, без сәхнәгә мендек, иң беренче булып мендек, шундый инде сөендек һәм ничектер шулай килеп чыкты, без иң уң яктарак тордык һәм безгә инде премияны тапшыручы буларак яшьләр эшләре министры Ринат Абисадыков иде һәм ул ничектер сөйләшүләр дәвамында ул башта конвертны ачты да һәм соңрак кына конвертны ачты һәм нәрсәдер турында сөйләшә, минем күзләр әйбәт күрә. Мин шуңа күрә конвертны ачуга Алмаз исемен күрүгә, әле ул сөйләшә, ничектер алып барышлар белән да теге барабанны йдырып, шундый әйберләр дәвам итә. Мин инде күргән, мин осқа карап күңел җиңеләеп сөенеп куйды. Минем уң яктан да методист Диана иде. Ул да күреп алды. Ул да лайтер авызы белән елмая, миңа авырылды. Без җиңдек. Бик зак интригалар инде, без хәтта бисмиллаларны укый башладык инде. Һәм ул шундый шыпырт кына алмас тигеш. Бу шундый мизгелләр иде безнең өчен. Бәхеттән күз яшьләре дә чыкты. Без барлык булган хисләрне әйтеп бетереп тә булмый, без бик шатландык инде. Бар идеме җиңүгә ышаныч? Менә без барыбер җиңәбез дигән, әллә инде ниндидер шикләр дә бар идеме? Юк, алай теге без дип йөрү бик дөрес тә булмас имемчә, чөнки анда барлык катнашучылар да лаек иде. Безнең белән бергә сәхнәгә чыккан Сәләт галәм аланы, Сәләт җисем аланы, Сәләт рухият аланы, алар барысы дагы җиңүгә лаек һәм калган катнашучылар да шулай ук. Без теге түгел, без җиңдек, все алай дип кенә әйтеп булмый, бездә көчле конкуренция. Без инде сөендек шундый көчле конкуренцияда җиңгәнгә. Бу елны сменага бару өчен нәрсәләр эшләргә кирәк? Быел безнең яңа платформа старт алды һәм балалар үзенә ышан алынга казанышларын тутырып гариза бирә алалар. Җитәкләр һәрбер гаризаны карап, анализлап, кайсы бала югарырак санны туплаган, шул баланы инде сменага ала алалар. Шуңа күрә баланың портфолио зуррак булган саен, тегеләрәк булган саен, аның теге сменага эләгү мөмкинлекләре дә зурая барачак. Безнең смена гадәттә инде быел 220 баланы көтеп калачак. Шулай ук без Йылдызлы басында лайшранда үтәчәкбез һәм 10 яшьтән 18 яшькә кадәр балаларны көтеп калачакбыз. Хәзер инде барлык сынаулар бетте дип утырмагыз. Мин сезнең өчен бер бирем әзерләдем. Без хәзер Сәләтнең төрле елларда барлыкка килгән җырларын тыңлаячакбыз. Ләкин җырларның остыскә килгән булачак. Сезгә нинди җыр икәнен белергә кирәк була. Сез әзерме? Әзер. Алмаз. Все, алар әзер. Әйдәгез башлап карыйк уенны. Һәм инде сезнең белән беренче җырга күчәбез. Менә бу җыр булачак ул. Син теге Ринат абыйны карап торма. Әйдәгез тыңлап карыйк. Беренче җыр булачак менә мондыйрак. Хәзер аны
Табақытың әфәрин, ол бик жеңіл генә біліп шықты бұл жырны. Міне бит. Мен білмесем, ғұмырда да білмесем дейсем болмаса. Әйдәгіз барабыз алғата, келесі жырға көшеміз. Сәләт Алмазның бұйылғы жыры. Міне, үзлеріні күшіңді күлді. Әфәрин, бұшылапта сіздің оладының бұйылғы жыры. Хам тағым бір жыр сіздің үшін яңыратам, соңғысы болсын ол, міне бұл жыр. Бірәйін енді подсказкалар жоқ ма? Электен жыр ма? Бұл өлігірек жырландырған жыр. Алайса, ненің тауышым әкімге шаған деген Илназ апай ма? Илназ апай шаған. Қиялым? Міне бұл жыры. Ой, Аллам. Сені ұнытма мені әфәрин шылапта бұшыл жыр еді. Міне бет жырны да бек әйбәт біләсіз екен. Менде елді бұлына қарамастан. Шылапта тағын бір тапқыр өзігіздің әлігі есімге лайық болуғызына расадығыз. Мен сізге жейгіз менларыңыздың шәп ұзын тіләп қалам. Әбіз сіздің білән тапшырналға таба девам етәбіз. Алып барышлар сізге. Ой, рәхәтті соң енді қазір ұрамда рәхәті, ол қияш дейсің бе, ол күннің ұзынлығы. Түрістен де шолай тик, үшінді қаватырыш болғанда бүтінлей оқырға тілеп қалмы енді. Ой, әйтмәді енді өзіңні жиып дәріс қазірлерге отырту мүмкін түгіл дерлік. Мәмет білесің ме, өзі біздің 11-ші сынып нейіз қалып шайтып, тұрышы башыны бәрі-бәрі оқыдық десең бола. Біз башыны бәрі-бәрі оқымадық әлбәтті, тек шулай да имтиханларға бик тұрышып әзірлендік. Білесің ме, шул имтихан деген шыншық тұр, қостенлері де шығып кетті. Имтихан. Бар айтты. Оташмай қалай дәу бітік. Ай, қазір нәрсе қорқынырға енді рифқат біздің ол орта қалды, қазіргілер үшін мүмкінліктер мене деген. Ол курслар дейсің, ол репетиторлар нәрсегіне ек бет. Дұрыстан да шулай сәләттә дә бит махсус яз һәм көз айларында узышы сменалар бар. Әйдә қарайық нәрсе неше екенінде. Язгы каникуллар җитте, әмма сәл кешеләр укудан туктамый. Фәнсар мәктәбенә рәхим итегез. Мирза Мәхмүтов исемендәге Фәнсар мәктәбе укучыларына өстәмә белем алу өчен шартлар һәм мөмкинлекләр тудырып, фәнгә тартылучы яшьләрнең мөмкинлекләрен ачыклауны, аларга ярдәм итүне максат иткән укыту проекты. Фәнсар мәктәбе уку йортына йөреп һәм читтән торып укый торган мәктәп форматында эшли. Анда Россиянең алдынгы югары уку йортлары укытучылары белем бирә. Біз Фәнсар базасында орнашабыз һәм 8-11 класс балаларына ОГЭ-ЕГЭ әзерлек үткәрәбез. Безнең балаларыбызга монда бик ошый. Һәр көне без безнең толы мероприятиялар белән уза. Укудан тыш безнең балаларыбызның төрле мәдәни чаралар үткәрәбез алар өчен. Безнең бик күп кичке чаралар һәм шул кичке чараларда балалар үзләрен яңа яктан күрсәтә алалар. Мен Фәнсар мәктәбендә беренче тапкыр һәм миңа монда бик ошый, чөнки безнең көн дәвамында кызыклы укыту программасы уза, шулай ук кичке чаралар узалар. Анда без мантык, бию кичәсе, топ спикер һәм башкалар узалар. Фәнсар, чөнки ул безнең өчен бик зур гаилә. Монда минем иң беренче айдама сменам үтте. Һәм инде менә ел дәвамында безнең көз көне там бер күчмә сессия булды. Һәм хәзер менә там яз көне килдек инде. Монда бик шәп, кайф күтәрә торган балалар, алар бик тырыш, шуңа күрә мин Фәнсарда сәләттә. Әлеге проектның дистанцион мәктәбе үз эшендә соңгы инновацион казанышларны куллана һәм укучыга шәхси якын килә. Фәнсарда онлайн мәктәп эшли, сессиялар уза. Нәтиҗәсе һәр елны уза торган Сәләт фәнни-гамәли конференциясе. Безне монда имтиханнарга әзерлиләр, ЕГЭгә әзерлиләр. Без монда дәресләргә йөрибез, конференцияларда катнашабыз һәм дәресләрдән башка безнең монда төрле чаралар үтә. Шуңа күрә мин Фәнсар мәктәбен сайладым.
Очрашырга да өлгермәйбез Айгөл, инде саубуллашырга да вакыт җитә. Һич кенә дә моңай марифкатына хәзер дигәнчә безнең киләсе тапшыру вакыты килеп тә җитәр. Дөрестән дә шулай. Беләсеңме, кайчан вакыт бик тиз уза ул? Кайчан? Әгәр дә син яраткан эшең, шөгылең белән мавыксаң. Алайса, һәрбер тамашачыбызның үзләре яраткан мавыктыргыч шөгыль белән шөгыльләнүләрен телибез. Киләсе очрашуларга кадәр. Хуш-хуш. Hey, bizine tüpek gelir jitenge. Hey, bizinde hazır es